Менә бик шатлык, менә шул зур. Казакъстаннан казак кардәшләребез карый, Үзбекстаннан үзбәк кардәшләребез карый, аңлыйлар. Инде ул бер уйласаң бик зур хөрмәт, безнең халыкка зур хөрмәт ул күрсәтәләр. Татарча риза, әйдә ди, татарча әйт, сөйлә ди, һәммәсен аңлыйбыз ди. Ул инде минемчә буш кешеләр алар язмас иде, әгәр дә татарлар белән ничек элемтәдә булмаса. Минемчә алар шундагы татарлар белән бераз элемтәгә кереп, я аны булмаса төрки халыкларны телләре белән кызыксынып, ата-бабаларыбыздан килгән тамырлар белән кызыксынып, анын инде шул әһәмиятле, шул мизгил шул дип безнең нәрсә инде вакытында бер халык булган, Кыпшак булган, күрдегезме? Хатта инде агуз диге алар инде бездән Кыпшактан ерак торса да, шунда карамастан утрауга барып, Кипр утрауына барганда, түрк кардәшләребез Кыбрыс одасы диләр. Хатта шунда татарча сөйләшкәндә мине аңлыйлар иде. Күрдегезме? Әйе. Инде менә әйткән идем мин, нигә Аксай шәһәренә бардым. Шунда мине инде туганнарым бар, шунда мине музейга барганнар иде. Анда музейда казак ханымы экскурсовод мин сөйләгәнне имеш аңламый. Шул мин бит ничә көн элек шушында китеп барганда сөйләгән идем. Мин Аркалык шәһәрендә, Торгай өлкәсендә, Казакча область, шунда газеттә эшләгән чакта шул экскурсовод казак кызы Ибрай Алтынсарин агартучының музейын ачканда казаклар жиналды, ул шул гел урысча сөйләде. Мин аны шул театрда булган бер спектакль Мольер, шул хакында теге миңа куштылар урыс теленә тәрҗемә итәргә казак теленнән газетны. Мин аны шул казак кызына барган идем, ул шул Казакстанда турып, Казакстан республика җумһуриятендә турып, казаклар арасында турып, әмма ул мин аны аңламыйм казак телен дип, шулай дип хатта миңа җавап бирде. Шунсы мине бик ничектер ул вакытта менә сезгә әллә сүзне әйтергә, әллә машинаны карарга монда. Күрдегезме, мин килгәндә генә тик бер көтү машина шул ук килә. Кемгә кылмашаулый, мин аны аңламыйм инде. Минме аларга, алармы миңа. Яри, шул әйтәсе килә. Шуңа күрә ул ничек инде аңламаска. Бездә ана тел дип әйтәләр. Күп халыкта ана теле. Инде ана телен белмәгәч, анасы ул экскурсовод дип атыйм инде урысча, казак кызы. Анасы кем булган аның? Гаиләдә урысча сөйләшкәннәрме алар? Мин аны аңламадым. Иде шәһәрдә шундый күренеш еш буладыр. Шәһәрдә торган кеше ул менә шул анда Аркалык аңларга була, чөнки ул яңа шәһәр төзделәр мәсәлән. Шунда бик күп инде урыслашкан халык, урыс телендә сөйләшкән халык, хатта бер менән без редакция эшләгән берсе алман егете булды. Ул да урысча сөйләште. Вольф дигән фамилиясе, хатта тагы нинди милләт кешеләре шунда сөйләштеләр. Алар һәммәсе, мин инде аңладым, безнең баш мөхәррир Левицкий дигән бик яхшы кеше мине хатта шунда эшкә дә чакырды. Фатир да бирәм дип, әлмә мин карадым да анда риза булмадым. Инде 350 сум хезмәт хакы булса да кызыксынмадым. Татарстанга 120 сумга, 130га килдем. Шул да яһуди булды, мин аңладым. Чөнки фамилия белән алсаң, аның үзен тотуы ничек шул тап, шул яһуди кешесе. Төрле милләт, әмма һәммәсе урысча сөйләште. Минемчә ул бәлки шул кыз Аркалыкта ул тугандыр, урысча мәктәпкә йөргәндер. Шуңа күрә, әгәр дә ул казак авылда булса, я кичкенә бер шәһәрләрдән берсе булса, ул ничек тә булса казакча ишмасам аңлар. Ничек инде менә казак телендә язуны аңламый. Шуңа күрә мин үзем тәрҗемә иттем. Шунда казак газеты булды шунда, Торгай таны дигән. Алар казак безнең коллегалар инде, алар да тәрҗемә итә алмады. Шуңа бераз тик мин сорап, алар миңа аңлатып бирделәр. Хатта мин шунда язып чыгардым газеттә.
миңа шунасын теге характеристика язганда университетка, алар шунда айрым язып куйган, менә казак теленнән тәрҗемә итеп, хатта урыс телендә язды, мәкалә дип, өлкә газетында дип. Менә шундый җәмәгать хәл. Торалар, телне белмиләр, ә мин менә сөйләдем инде, Төркиядә мин шамчылар дигәнме, шул бездә нәрсә дип инде, чыршы. Якын бит шамчылар, җамчылар ништер, оныттым менә төркчә ничек. Шулар районы бар, шунда мәчет әле сөйләгән идем бер кешегә, ул бик бай да булмаган, бер сәүдә белән шөгыльләнгән, шунарга төшенә кергән. Пайгамбарыбыз алейһиссалам әйткән, менә мин син узамый шушы байып китәсең, менә шушында бина 2 манаралы мәрмәрдән мәчет төз дигән. Ул бара-бара ничә вакыттан соң байып киткән, дөрес. Шуңа күрә шул мәрмәрдән төзгән мәчет салган, шуны онда мин кунак булдым. Хатта анда бер урыс малайы Александр дигән, аны Искәндәр дип йөртәләр. Ул мусулман, намазлар укый, анын ничек шул мәчеткә килеп урнашкан, ул шунда бер шәкерт булып кайдыр шул югары уку йортында мәле укып ята. Урысча сөйләшә минем белән. Шул ул анын ата-анасы урыс булганмы, ул урта үзәк Асияданмы, шул миңа сөйләде. Хатта әтисе вафат булган, шунасын әнисе бер мусулманга кияүгә чыккан. Бу мусулман аны ислам диненә әйләндергән инде. Бу малай Александр Искәндәр булган. Ислам динен кабул иткәч, мусулманга әйләнеп, шул мәчеткә намазга йөридер. Хатта шуны әйтәс килә, күрдегезме? Ничек ниткән? Хатта Төркиягә килгән. Ул бит вакытында әтисе урыс, анасы марҗа, урыс телендә сөйләшкән. Ислам диненнән ерак булган, әмма ислам диненә кергәч, ул хатта Төркиягә килеп, ничтә булса бераз төркчә өйрәнеп, шул сөйләшеп утырадыр. Мин анда, мәсәлән, Аллага шөкер, менә мин кайсы мин туганнарым бар, алар хатта ишетәләр, мин теге таҗиклар беләнме, бүтән халык белән сөйләшкәндә төрле телдә сүзләр кулланам, алар миннән соңдан сорашкан була. Нәрсә бу аңлатыра? Нәрсә аңлатыра? Хатта менә ошо көннәрдә генә булды әле шулай, шундый хәл. Мин җиңел генә ятлап алам сүзне. Кайсы вакытта ишеткәч, мин шунда теге Александр Искәндәр малай сөйләгән сүзне айны фият дигәне, мин шул ятлап алдым. Айны фият. Ягъни бәяләре тиң. Айны фият. Фият бәя, айны менә ни, шулай ятлап алдым. Ул менә шул базарда мин бер туганның баласы белән шул барган идем. Шунда ул менә мине теге таҗикларга өндәшкән сүзләрне, хатта мине сорашып, ул нәрсә ди? Нәрсә ул әйткән сүзең ди? Әйткән сүзең нәрсә ул булды ди? Мин әйтәм, инҗабио дип әйттем ди. Ул малайга мин әйтәм, инҗабио нәрсә? Мин кил монда дип, бача дип нәрсә дип әйтәм. Мин әйтәм, ул малайга өндәшәләр шулай бача дип, шулай. Хатта мин аны теге ашханага кергәндә дә аларга инде чхели бача дип әйтәләр. Алар беренче булса шумочихил дип, мин аларга шумочихил бача хой дип хатта тырыштым. Мәрсәлән ир кешегә өндәшсәләр, мардак диләр, ирләр булса мардакон ди. Шулай бераз өйрәндем. Мин аны хатта фарси телен өйрәнеп, мин аны уйлаган идем. Мин аны сүзлек чыгардым. Менә татар телендә кабул ителгән шундый фарси теленнән дип. Анда Казанда мин аларны Казаннан килде, бездә анда консуллык бар, Иранның консуллыгы. Шунда мин мәдәният буенча атташе белән сөйләштем. Ул Азербайҗан егете булып чыкты. Мин әйткән, менә фарси теленнән кергән безгә ниләр, сүзләр татар телендә, шулар хакында мин кызыксынып менә сүзлек төздем дип. Ул ничектер ваимсыз калды. Ваимсыз, урысча равнодушный инде. Шуңа күрә мин бераз рәнҗеп кайттым да үзгәртеп ташладым. Фарси сүзеннән кирмәгән дип, таҗик теленнән дип, шулай сүзлекне. Инде таҗикларга бардым базарда, мин әйтәм, егетләр, әзрәк менә ярдәм итсәгез, менә мин шушы китапны чыгарам фарси теленнән татар теленә. Алар бит әгәр дә менә мин карап тордым.
китап алар хакында мен яздым, Татарстан ман деген. Анда сұрашам мен тұрмышын аларын хатта һәр кайсын. Мен де педагоги институтын тамамладым. Мен фәлән институт тамамладым ди. Һәр кайсы яртыдан күбрәк алар нидидер институт тамамлаганнар. Инде фән белән кызыксынырга тиеш. Әмма шуңа карамастан алар хатта менә мин шул фарси бит, алар бит Татарстанда тора. Алар әйтерләре, яри миңа китапны бүләк итерсең, миңа бик кызык менә. Татар телендә кайсы сүзләр фарси бар икән, мин шуларны кулланып татарлар белән сөйләшим дип. Юк, җәмәгать, кызганычка каршы. Менә яңа гына мин уйладым нигә? Чөнки ул миңа мин кызыксынганым. Киресенчә җәмәгать, менә мин шул кызыксындым фарси, ягъни таҗик, урыс сүзлеге белән. Урыс, фарси, урыс сүзлеге, гафу итегез, таҗик, урыс сүзлеге белән. Ул мин кызыксынгач, берсе фәлән сумга сатам дигәне, аларда бер аксакал ул әйтте, бу безнең татар дустыбыз, анарга бүләк итеп бирик, шулай дип. Ул миңа хатта язып бүләк итеп бирде. Мин анарга барып зинхар сат дигәндә дә ул миңа бирмәгәни, соңдан инде ахырында теге бер аксакал, авторитет, абруйлы адам әйткәч, аны бушлай язмасы белән миңа бүләк итеп бирделәр. Шунда мин уйлап куйдым. Алар урыс теле белән кызыксыналар. Татар теле белән кызыксынмыйлар. Алар безнең бабаларыбыз шунда барып фарси телен өйрәнгән. Шулай дип. Мин анда Таҗикстанга барганда хатта тырышым таҗикча сөйләшергә азмас булса да, әйтәдерим, безнең ата-бабаларыбыз шушы якларга килеп фарси телен өйрәнгәннәр. Безнең татар теленә бик шактый байтак диләр. Шактый сүз фарси сүзләре кергән. Безнең шул ата-бабабыз кулланып, аны хатта революциядан соң нинди Мәскәү тарафыннан сәясәт булмаган, шуңа карамастан телебездә тырышканнар сакларга 90-нчы елларда бигрәк тә кире бурылып кайтып шул сүзлеккә, шул сүзләргә, шул фарси сүзләрне куллана башладык. Шулай дип. Юк, алар ваимсыз, алар бәлки татар сүзен теле миңа нигә кирәк дип, менә миңа урыс теле иң беренче кирәк дип, шулай дип. Үзләре җәмәгать. Тегесе сәүдәгәр татарга әйләнгән. Монсы сәүдәгәрне икенче хатыны инде мин аны китап язганда, хатта ул ике бер туган, шулның берсе юмарт ие, берсе бераз саранрак иде. Мин инде уйладым, әйтәм, бу юмартын мин китапта киңрәк ачыктан-ачык язырым, аның нинен тормыш юлын мәсәлән, менә бу саранракны алай нитмим дип. Ахырында нәрсә булып чыкты? Бу татар хатыны, икенче хатыны, шуңа күрә аны ачуланган, ник китапта анда язган, менә монда туганнарым да мине ачулана, шул китапны күрсәләр дип, бу туганнардан яшереп бир икән. Шуңа күрә ул миңа ачуланып, имеш, үзе сөйләде бит, икенче хатын дип. Инде түләмәде. Теге бер туганы Саран дигән, Саран булса да уяты булган, намазлар укыган кеше, ул әйтте, күпме анда бурычы бар, бер туганымны ди. Ул әле бер туганы вакытында аны фатирында өлешен бирмәгән, хатта шулай. Шуңа карамастан менә уят булмасын дип, мусулман кеше булып, шуңа күрә булганга күрәме, ул хатта бирде бер туганның абысымы, энисеме белмим инде. Шул бер туганның бурычын миңа бирде, шунасын әйтте, әгәр дә ул сиңа ди кайтарса акчасын ди, бурычын ди, шуңа миңа китереп бирсен шул чакта ди. Аллах акбар, теге бирмәде дә эшләй теге. Инде барасың, елмайып торган була. Менә шушы кибеттә очраттым мин аны бер вакытта товарлар сайлаганда, мин ничектер татар җире дип әйткәнем, ул яратмады. Мин анарга әйттем, Таҗикстан урыс җиреме? Татар җиреме? Юк. Анда мин бардым, әйтәм, Таҗикстанга 2 тапкыр гомеремдә сез аны таҗик җире дип тордыгыз. Ник әйтәм, мин Татарстанда бу татар җире дип әйтәлмим, әйтәм. Общий диме, гомуми җир имеш бу, гомуми җир. Әйтәм, юк, бу безнең татар җире, ата-бабаларыбызның җире дидем шулай. Шунасы инде ул балларын карадым, тырышкан тәрбияләргә, хатта инде таҗикча алар, шунда да мин уйлап торам, ул әбиләре бит анда
монда авылда, мәсәлән, алар инде татар әбисендә тәрбияләнәләр. Минемчә, алар бәрбер татар йөзенә карасаң да, аерылып торса да, татар. Инде мин вакытында менә бер икенче тапкыр өйләнгән, беренче татар кызын алып, ул ике кыз тапкан, алар үсеп дөньяга чыкканнар. Инде ул яңадан икенче хатын алып, анардан да хатыны ике бала тапты. Шунда мин бер барсам, алар инде анасын якын күрепме, нәрсәме? Мин шул ул тулай торакта берничә бүлмә, хатта бер катны алган, шунда тора. Сөйләшеп киткәник, ул мен әйтәм, таҗик кызлары юк ди, алар татар кызлары ди. Бу сизгән инде акыллырак, чөнки бу Татарстанда тора, әнисе татар, әбисе татар аларның. Алар менә мәктәптә татар кызлары белән, малайлар белән сөйләшә. Шуңа күрә татар ди. Мин әйттем берсенә, монсын әйттем, бу алайса дөресме? Безнең менә азмы күпме, мәсәлән, Таҗикстанда татарлар, мин алар белмиләр, хатта белмиләр алар татар телен. Шунсы инде нәрсә инде? Нинде сөйнешле күренеш. Мин анда 8нче елны барган идем, Сабантуйда. Мине хатта телевидениедә төшерделәр. Шунда бер малай, шунда ярышта җиңгән дә шатланып сөйли. Менә минди яртылай татар ди, минем канымда татар каны да йөри, таҗик каны белән дип. Шулай анасы, алар күбесе, минемчә 90 ничә процент анда татар хатыннары, кызлары таҗикларга чыккан. Кияүгә шулай. Мин аны барып торган бер татарда да, авылда бай татар, тырышлы, 25 сотыймы, анарда хатта Африкадагы үскән агачлар үстергән, анда бассейн, хатта алтын, берсе кеше өчен, икенчесе балыклар өчен, алтын балыклар өчен бассейн ясаган. Шунда хатта шулда кызы таҗикка чыккан. Алар һәммәсе таҗик дип саналалар. Анда бара-бара ата-анасы татарча сөйләшсә дә, мин шикләнәм, алар ышанмыйм, татар телен саклап калырлар дип. Бездә менә алар имеш килеп уйлыймы, әллә без гаилә бар, анда имеш алар шул бер әйтә бит. Ул юк, татар түгел ди. Ничек татар түгел? Әгәр дә монда татар арасында торгач, иң акыллары аңлады инде ул. Менә мин яңа тегеләргә ипи өләшкәнем. Менә бу берзән кукурузаны. Нәрсәгә ашамыйлар хатта булар, мискиннәр. Шуны әйтәсем килә. Җәмәгать, ул дөрес аңлагыз. Мин халык ара мөнәсәбәтләрне күпертеп әйтмим, мин шундый күренешне тик белән таныштырдым сезне. Шундый күренеш, шундый нәрсә инде агым, урысча течение. Шундый менә ул кемдер бар, дин әһелләре кызыксыналар халыклар мөнәсәбәте белән. Чөнки хәзер ахыргы елларда, ахыргы дистәләр, ошо еллар үзгәрешләр булды. Алар элек анда-санда гына булса гына күзгә ташланса, хәзер алар базарга барсаң, саф базарда алар сатып тора. Хатта мин килеп шаяртып китәм, мен әйтәм, татар йөзен күрәсем килә, татарча сөйләшкән кешене ишетәсем килә дип шаяртып сөйлим. Гел мен әйтәм, гел таҗиклар. Мин аны гаепләп сөйләмим, мен шаяртып сөйләм, инде үземчә яхшы күренешлем, чөнки алар үзеңдә мусулман инде, яхшылыкка чакыралар, арак эчмиләр, бузылып йөрмиләр, сугышып. Әнә ашханада мин күрдем, татар кирип 100 грамм ичте дә, шунасын аягында тора алмый, стаканны ватты да чыгып түлисе килми. Үзен менә шундый кыяфәте, үзен менә хулыгы, үзен ничек тотышы бик ямсыз. Инде монда алар еллар буенча бергә торган урыс татар, алар берсен-берсе аңлый. Читтән килгән кешене аңламый инде алар. Ул мәсәлән, мин аны күзгә ташланды, хатта мин Екатеринбург шәһәрендә бер таҗикка телефонны биреп, ул монда Татарстанга шалтыратты, сөйләште. Шунасын теге инде яхшылык эшләгәч, монарга миңа яхшылык кайтарасы килеп, теге дусына әйтте. Теге дусы мине бер ашка чакырды монда, пулауга. Анда һәммәсе таҗик булды, берсе Таҗикстаннан килгән үзбәк малай, аларга һәр кешегә ярдәм итеп, теге балларына давалап, доктормы, хирургмы, нинде
нәрсә инде травматолог бәлки ярдәм иткәндер. Һәм мине чакырдылар. Башка чакырган күрмәдем, шул базарда сатучы теге бер саранрак дигән. Ул да миңа сөйләшеп торганда әйтте, менә мине чакырдылар ди, гаит көнне ди, ушы 3 көн гаит ди. Чакырдылар, мин ди анда бара алмыйм, син минем урынына барып чык ди. Мин анда алар 3 көн бер кешенең йорты ачык, мәсәлән, квартира кеше керә дә, авыз итә, авыш ашы яшый да, дуга кыла да чыгып китә. Алар иртәдән кичкә кадәр шулай йортында кабул итәләр кунакларны. Бездә татарда, мусулманда мәсәлән килде, әйткән сәгатькә бер 10 минут соң калсаң, сине хатта тиргиләр, нигә син буздың тәртипне шулай дип. Хатта мин анда инде Казакта да күрдем, әле Азербайҗанда күрдем. Аларда киресенчә, әнә әйтәм, ярты сагат соңрак килсәң дә, син ярты сагат иртә килгән була, чөнки алар ашыкмыйчы. Менә бу халыкларда да шундый ни формада иртәдән кичкә хәтле кунак килеп ашап йөри. Татарда менә чакыралар, мәсәлән, анда инде 10 минутка соң калсаң, сине ни инде рәнҗи башлар, ник син шулай әллә кая йөрисең, вакытында килмәдең дип. Менә шуны әйтәс килә. Җәмәгать, әнә тегендә малай кишергә утырды әле. Ансы ярый әле, өлкән кеше әле, шул ишкән кеше, хатта өлкән яшьтәге кеше, өлкән инде карт димим, менә 30, 40, 50 белмим әле, шул 20, 30, 40та алар килеп, хатта сиеп, инде хәзер инде утырып төшә дә, гафу итегез, шул күренешләр алар мине инде мәгълүм ки сөендерми инде андый күренешләр. Һәммә менә шул бузылып яталар һәммәсе. Үйләрдән, балконнан карасаң, тегесе китеп бара, монсы китеп бара, сыра эчәләр дә, шунда эчкән җирдә шунда калдырып китмиләр, аны хатта шул урамда барып, үзенә калса тизәк удобрение калдырам дип, үзенә калса шулайдыр ул. Әйе, шун белән тамамларга кирәк, тик менә шул теге ямсыз күренешләрне сөйләгәч, инде бераз бер-ике сүз әйтим дә, җәмәгать әйтәсем килә. Безнең бабаларыбыз элек шунда торганнар, алар сүзләрне кабул иткән, безнең татар халкы толерантный дип атарга була, алар фарси бик күп сүз кулланып, гарәп сүзләрне кулланып, сәүдәгәрләр шуна кайтып, ул безнең телебез нәрсә инде, хатта телебез инде лексика, безнең шундый мискин, хәерче, мискин, ярлы дип әйтеп булмый. Ул безнең халкыбыз шундый элек сәүдәгәр булып, бөтен дөньяларны урап йөреп, шунда өйрәнеп, шунда кабул итеп, телебезне байытып, инде большевиклар ничек тә тырышмаса да инде, алар шундый пропаганда алып бармаса да, аны карамастан ата-бабаларыбыз телебездә тырышканнар сакларга. Хәзер Аллага шөкер, яңарыш вакыты бара, яңарыш шундый инде вакыты, еллары телебезгә кайтып киләләр, шул сүзләр бик күп. Анда мин инде вакытында шул теге 8нче елны Таҗикстанга барганда шәһәрдә китеп барам. Менә дарухана дигән, аларда да дарухана дигән, ашхана дигән, аларда ашхана дигән, мәсәлән, китапхана, аларда китапхана, дарухана, ашхана, о дип ниткәндә шулай әйткәннәр алар. Шул сүзләр, якшәмбе, душәмбе, сишәмбе, шәршәмбе, пәншәмбе, алар беләсезме? Якшәмбе, як дигән, бер дигән, мәсәлән, шәмбе көн, ду, ике дигән, ду шәмбе, шәмбе көн, ду шәмбе, икенче көн дигән, сишәмбе дигән, ду шәмбе, сишәмбе, шәршәмбе, әйе, шаш пәншәмбе, вот хаттасы, пәншәмбе, 5 дигән, пәнч дигән, 5 минемчә, хата булмаса, әйе, пәншәмбе 5, якшәмбе, душәмбе, сишәмбе, шәршәмбе, пәншәмбе. Гафу итегез, менә монда трамвай килә, монда машина килә. Шуңа күрә мин инде иң беренче шуны карыйм, әйтәм. Куркыныч түгел микән? Шуны әйтәс килә. Безне телдә, Аллага шөкер, ата-бабаларыбыз, алар саклап калган телебезне, бик бай телебез. Шуңа күрә ул вакытында без университетта укыган чакта укытучы әйткән безгә, бер кандидат наукмы укытучы. Вакытында Франциядә телләрне оныта башлаганнар, ничек ягында? Инглиз сүзләре, бик күп төрле сүзләр куллана башлаганнар. Шунасын бу безнең ни безгә кагыла, милләтебезнең абруена кагыла.
деп шулай деп алар хатта инде мөрәҗәгать иткәннәр, өндәгәннәр халкына, әйдәгез җәмәгать үз телебездә сөйләшик дип, француз телендә дип, шулай бераз ничектер инде көчкерткәннәр, телен саклыйбыз дип, шулай француз телен бераз саклаганнар. Хәзер белмим инде нинди хәлдә ул телләре, калганын инде шул белгәнне әйтәм инде сезгә. Җәмәгать шул белән тамамларга рөхсәт бирегез. Бәлки кемдә мин инде ялкыткандыр инде күп сөйли. Әмма мен әйтәм, бүтәннәре кемдер кызыксынса, алар шул кисәк үзеп куйсаң, алар ризасызлыгын белдерер дип, шуңа күрә мин инде тырыштым үземә калса сөйләргә күбрәк. Рәхмәт игътибарыгыз өчен, шундый хөрмәт иткәнегез өчен, тыңлаган өчен сезгә рәхмәт. Әле бездә татар халкында дин кешеләре әйтәләр, Коръән укыганны bir savabı diye atınlağanı bigrak da küp. Şunu şekilde mında da men indi savab turundan söylemeyim indi, ama mena bik şatlıklı mezgil şul siz tınlağanız, çünkü siz benim fikrim boyunca halkımızın yazmışı bilen kızıksınasız, burçulasız. O bik yaxşı görünüş. O bizden halkımızga ümit tudura, tilimiz yoğalmaz, dinimiz yoğalmaz, hürrük adetlerimiz yoğalmaz deyip şunun arkasında ышанам инде. Рәхмәт сезгә. Исән сау йөрегез.